Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Завод эшләрендә завод Алексеевск районында юл төзү һәм ремонтлау буенча заводлар җитештерә башладылар. Игелек марафоны изге Рамазан ае тәмамланганда кешеләрне сөендерергә ашыгучылар арта. Илдә ниләр бар икән, татар матбугатында чагылыш тапкан иң актуаль проблемалар турында махсус сәхифәбез. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Узган елларда республикада суыклар сакланды, әмма бу атна башыннан ук һава температурасы кабат күтәреләчәк. Синоптиклар фаразы буенча республикага төньяктан циклон килде, атмосфера фронтлары узганда яңгырлар көтелә. Бүген 8 апрельдә урыны белән яңгыр, көндез 12 градуска кадәр җылыта. Төннәрен әле салкын, шуңа күрә йортларда җылытуны әлегә сүндермиләр дип хәбәр иттеләр Казан мэриясендә. Соңгы көннәрдә шәһәр халкыннан гаризалар инде килә башлады. Казанлылар фатирларында артык эссе бөркү дип зарлана. Әгәр дә 5 тәүлек дәвамында һава торышы 8 градустан да түбән булмаса, йортларда җылытуны сүндерәчәкләр. Россиядә юлларны үз предприятиеләре һәм шималлары ярдәмендә төзи башладылар. Алексеевск районында заводлар җитештерү буенча завод эшли. Мондый җайланмалар һәм махсус катнашмалар яңа трассаларны төзү һәм булганнарын ремонтлау өчен юлчыларга кирәк. Эш Алексеевск предприятиесенең барлык цехларында да кайный. Мондый лазер 16 мм калынлыгындагы тимерне кисәргә сәләтле. Металл бүкләүче гидравлика үзен яхшы күрсәтте. Заманча җиһазларда яшь белгечләр эшли, комплект запас частьләреннән тыш монда асфальт-бетон заводлары һәм шулай ук юллар төзү өчен җир катламын эшкәртүче җайланмалар да җитештерәләр. Изге айда изге йортка изгелек кылыйк. Түбән Кама районында төзелеп килүче Ак Каен мәчетендә төзелеш эшләре дәвам итә. Бина эше әзер диярлек, электр үткәрелгән, җылылык җибәрелгән. Төзелеш Түбән Камаллар ярдәме белән алып барыла. Шушы көннәрдә Ният хәйрия фонды да зур булышлык күрсәткән. Алдагы план мәчетне тышлау. Бүген Рамазан айының 29 көне. Изге гамәлләргә бай айда республика күләмендә бик күп авыз ачу мәҗлесләре оештырылды. Россия мөселман хатын-кызлары берлеге тарафыннан үткәрелгән ифтарлар гына да 20дән артты. Морзалар утарында узган чираттагы ифтарда хәбәрчебез Бөршидә Җиһанда катнашты. Гомер-гомергә халкыбыз Рамазан айында авыз ачу мәҗлесләрен уздырган. Соңгы елларда ул ифтар сүзе белән күбрәк кулланыла, әмма асылы шул ук кунак чакырып җәмәгать ифтары уздыру. Без инде ел сайын ифтарлар үткәрәбез. Бу елны безнең 1000 хатын-кызга җитәрлек ифтарларыбыз була, иншалла, әле соңгы көненә кадәр. Һәм инде һәр берсе дөньяви тормышны алып әле баралар. Килгәч, алар әйтә: "Менә мин хәзер җаныма тынычлык таптым" ди. Менә шул безнең иң кирәкле девизыбыз, максатыбыз. Җанына тынычлык тапкан мөслимәләр арасында журналистлар да, сәнгать әһелләре дә бар. Бу ифтарларга алхамдулиллах күп йөрергә туры килде. Һәм мин шуны аңладым. Менә ифтарларда ала торган ризыкны бер генә табында да алып булмый. Ул җан азыгы. Җан азыгы. Аны бер генә табында да алып булмый. Никадәр генә бай, тәмле ризыклы табын булмасын, әмма ифтарларда булырга мөмкин. Чәй белән бер пишмак, әйбит. Мин кимсетеп әйтүем түгел. Менә ул кадәр бай да булмаска мөмкин. Ләкин аннан алган җан азыгы ул бик күпкә җитә. Ул бер тынычлык, ниндидер бер рәхәтлек алып йөри. Менә шушы ифтарлар миңа калса ул ризык, мондый ризык кына түгел, ул җан ризыгы. Журналистлар алгы сафта. Әлфия Самат изге Рамазан айларында "Мин ничек намазга бастым" дип аталган конкурс игълан иткән. Ифтарлар алар гомер-гомергә булган, илтәнеп килгән әйбер. Хәзер аның кыйммәте тагын да арта төшә. Анда әлбәттә без Коръән сүзләрен ишетәбез, кат ишетсәң дә бер зыяны да юк, ул һәр вакыт кирәк. Анда без әдәп, әхлак мәсьәләләрендә ишетәбез, вакызлар, бик кыйммәтле вакызлар тыңлыйбыз. Вәгазь остасы Кадрия абыстай ифтар мәҗлесенең төп ниятчесе Розалия ханымга әҗир савапларын теләп, якыннары рухына дуга кылды. Мәңгелек рәхмәтле рәхимле хуҗабыз, үзеңнең рәхмәтеңне, әҗир савапларыңны
Рамазан айы кешене үзгәртә, ризыкның, туганнарның кадерен белергә, сабырлыкка өйрәтә. Бу ел менә шул хәтле матур итеп рәхәтләнеп, шул Рамазан айын көттем. Шул Рамазан айын үткәрәм. Аллаһым кабуллардан әйләсен. Минем өчен бик күптән көткән өметләрем иде. Татар халкым монда, матур татар халкым, динле халкым яши. Кайберәүләр Рамазан сүзен ишеткәч, Рамазан, бу айда ашарга ярамый, кунакка да йөрешеп булмый дип уйлый. Чынлыкта Рамазан айы рухи азык, җан азыгы, күңел тынычлыгы бирүче җәмәгать ифтарлары да. Мөршидә Җихан, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Яшел Үзән шәһәренең тарихи мәчетендә укытучылар өчен махсус ифтар үткәрелү күркәм гадәткә әверелеп килә. Узганыннан аермалы буларак, быел ветеран укытучылар белән бергә яшь укытучылар һәм тәрбиячеләр дә катнашты. Остазлар ифтарыннан кабат Мөршидә Җихан репортажы. Бу мәчеттә азан тавышы да үзенә күрә аерым әһәң белән матур яңгырый. Яшел Үзәндә беренче төзелгән мәчет булганга күрәсең, халык аеруча үз итә. Ифтар мәҗлесенә килгән укытучыларның күбесе дини гыйлем алуны биредә башлаган. Укытучыларга да күңелләренә Алла Тәгалә һидаят нуры, ислам нуры, мәрхәмәтлек салып, аларны да балалар белән эш иткәндә зур хезмәт йөкләнгән. Менә алар инде балаларга да шундый ук изгелек юлын, шулай инде исламда безнең килгән матур ахлакый тәрбия өлешләрен бирерлек булсыннар. Нәкъ шундый дөньяви дини белем һәм тәрбия бирүче укытучылар чакырылган бирегә. Әйшә мәктәбе укытучысы Гөлназ Мусина физматны тамамласа да озак еллар буена татар теле укыта, мәктәптә милли тәрбия эшләрен җитәкли. Әле дә яраткан эшендә башлангыч сыйныфларны укыта. Мин чигән балалар белән эшлим. Колледж җитәкчесе булып аларда. Бөтен балалар битендә әйбәтләр. Балаларны яратмасаң, моны озак эшләп тә булмас. Миңа бик ошый балалар белән эшләргә. Балаларны укыту ошамаса, 40 ел эшли алмас та иде Гөлназ Мусина. Бүгенге ифтар мәҗлесен оештыруны башлап йөргән Әлфия Мирхәйдәровага да чиксез рәхмәтле. Оештыручы үзе дә гомер буе мәгариф өлкәсендә эшләгән тәҗрибәле укытучы. Дин, фән бергә тәрбиядә булырга тиеш. Шуңа күрә мин рәхәтләнеп, шатланып сөйләшәм. Безнең укытучыларыбыз, алар менә укыту тәрбия эше белән генә түгел, динне дә матур итеп тәрбиядә куллана белүчеләр. Ифтар мәҗлесендә укытучылар белән бергә баш кала һәм җирле мәгариф идарәсе вәкилләре катнашты. Чыгыш ясаучылар Яшел Үзән районында гына Татарстанның ат казанган укытучысы исеме 5 татар теле мөгаллименә бирелүен искәртте. Мактаулы исем алу бер туктаусыз эзләнүләр, балаларга ана телен сеңдерүгә кулыннан килгәннең барында эшләү нәтиҗәсе. Фидакарларча эшләгән укытучыларга 2000 елларда Яшел Үзән районы башлыгы булып эшләгән Рауил Зиннатуллин баш иеп рәхмәт әйтте. Укытучылар өчен укучыларның рәхмәтле булуы иң зур бүләк. Мөршидә Җихан, Александр Ишоткин, Татарстан яңалыклары. Чыгарылышыбызны Татарстанда нәшер ителүче газета журналларда игътибарга лаеклы язмаларга күзәтү белән дәвам итәбез. Сүзне журналист Миңназыйм Сәфәровка бирәбез. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Язгы мәшәкатьләрне бер кырыйга куеп, татар матбугатына күз салып китик әле. Кеше буе диярлек кыйммәтләнгән йомырка сатып алырга күнеккән халык язын хәлләрнең яхшы якка үзгәрүенә ышанып яшәгән иде. Янәсе, язын тавыклар йомырка сала башлагач, бәяләр яна элекке хәленә кайтыр. Беренчедән, безнең илдә бер күтәрелгән бәянең төшү галәмәте бөтенләй булганы юк. Икенчедән, хөкүмәт тавыклары ел әйләнәсе сала йомырканы. Авыл кешеләре хәзер тавыкны я үз кирәге өчен генә асрый, яки бөтенләй дә асрамый. Менә шуңа да өметләр акланмады. Кыйммәтләнгән йомыркадан кыйммәт чиби чыга, кыйммәт чибидән үсеп җитә алса, кыйммәт йомырка һәм кыйммәт ит барлыкка килә. Кыскасы, изеп булмый торган бөҗра. Шәһри Казан газетасы үз укучыларына шул турыда тәфсилләп аңлаткан. Әлеге газетада зур урын бирелгән тагын бер язма Татарстандагы юл транспорт һәлакәтләренең сәбәпләре һәм аяныч нәтиҗәләре турында. Бу елның 3 аенда гына да республикада шундый һәлакәтләрдә 63 кешенең гомере өзелгән. 700-гә якын кеше төрле тән җәрәхәтләре алган. Аллаһ сакласын дибез инде, ләкин ул сакланганлыгына саклый икәнне онытмаска кирәктер. Татарстан авылларында язгы ташу башланды. Бу уңайдан Ватан Татарстан газетасы су астында калган һәм шундый куркыныч янаган авылларда хәлләрне белешкән. Халыктан да борчылу юк.
чарасын алдан күргән урыннарда Ходай үзе биргән карны Ходай үзе үк юкка чыгарды. Газетадагы барыбызга да кагыла торган тагын бер язма тормышыбызның астын искә китергән замана афәте, телефонда яшәү турында. Автор анда онлайн яшәүнең адәм баласы өчен китереп чыгарган катлаулы проблемалар турында бәйнә-бәйнә язып аңлата. Баксаң, бездән алдарак бара дип исәпләнүче Америкадагы Флорида штатының губернаторы шушы арада гына 14 яшькә кадәрле балаларга социаль челтәрләрдә үз аккаунтларын, үз битләрен булдыруны тыю, 14-15 яшьләренә аны әти-әниләре рөхсәте белән генә булдырырга ярау турындагы закон чыгарган. Үзен демократия бишеге дип санаучы илдә яшүсмерләрнең үз-үзләренә кул салу очраклары күбәюен, яшьләрнең гаилә корырга теләмәүләрен һәм тагын әллә никадәр бәлаләрне шул телефонга мөкиббән китеп яшәүдән күрә башлаганнар. Кыскасы, тагын бераз вакыттан соң әле кәрәзле телефон китереп чыгарган афәтләрнең исемлегенә без күз алдына да китермәгәннәр истәләсенә бер дә шик юк. Бу язма янәшәсендә шундый тормышта да нормаль булып кала белгән балалар турында укуы күңелгә аеруча тансык булган өмет чаткысын тергезеп җибәрә. Шөкер дисең, булдыксыз, юалган дип саналган замана балаларына да мәрхәмәтлелек, мәхәббәт, тырышлык кебек сыйфатлар хас икән бит. Ләкин андыйларны көндез чыра яндырып эзләргә генә калмасын иде дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик. Эфирда яңалыклар программасы чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Игътибарыгызга бу атнада узачак чаралар афишасын тәкъдим итәбез. Хәерле иртән, эфирда мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нишметдинова. Казан шәһәрендә һәм республика районнарында нинди чаралар көтелә? Әйдәгез бергәләп барлыйк. Камал театрында шимбә көнне сагынырсызмы, якшәмбе көндез хуш авылым, хыял, кич иләнем тат спектакльләре булуы көтелә. Тинчурин театрында 11 апрель көнне бирегә килүчеләр Тинчуринның тормыш юлы иҗаты белән якынрак таныша ала. Шулай ук биредә шимбә көндез һәм кич яратам битте китте, якшәмбе полиционер спектакльләре булуы көтелә. Әлмәт театры тамашачыларны 14 апрель көнне Диләфрүзгә 4 кияү спектакленә чакыра. Әтнә театры бер мәхәббәт тарихын бәян итүче һәр заманда актуаль аталар һәм балалар проблемасына нигезләнгән Кар астында кайнар шишмә спектакленә көтеп кала. 31 майга кадәр Ислам мәдәнияте музеендан үзгәрешләр чоры мәдрәсәсе күргәзмәсе дәвам итә. Экспозиция Казан Мөхәммәдия мәдрәсәсенең 140 еллыгына һәм аңа нигез салучы, җәмәгать һәм дин эшлеклесе, педагог Галимҗан Барудинның 165 еллыгына багышланган. Легендар җырчы Әлфия Абзалова исемендәге музейда җыр-моңга гашыйк кешеләрне үзенә чакырып кала. Биредә легендар шәхесебезнең җырларына сыкланып, костюмнарын күреп, иҗат улы белән тагын да якынрак танышырга мөмкин. Бүтін сікірәлер, ейтәлер, білесіз бә мұнда әллә нинди энергетика. Шул хәтлік толы әнинең күлмәкләреннән, монда бит артефактлары. Казанда урнашкан Кайым Насырый музеена рәхим итегез. Кайым Насырый күп кырлы шәхес, тарихчы, тел белгече, язучы, мәгърифәтче. Музей 2002 елда ишекләрен ача. Экспозицияның нигезен басма, кулъязма һәм эпистоляр чыганаклар тәшкил итә. Биредә шулай галим язган китаплар, шәхси архивтан алынган фотосурәтләр саклана. Бу атнага мәдәни тормышка кагылышлы яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нишметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам. Бу көннәрдә Салих Сәйдәшев исемендәге зур концертлар залында татар музыкасы, шигърияте һәм театр фестиваленең татар музыка театры энҗеләре дип аталган концерты булып узды. Фестивальгә уку йорт ректоры профессор Вадим Дулат Алиев башлангычы белән нигез салынган. Быел ул 2нче тапкыр уза. Программада Татарстанның хәзерге заман композиторлары әсәрләре яңгырады. Танылган осталар, яшь авторлар да, опера студиясе солистлары да чыгыш ясады. Бу фестиваль яшьләрне милли мәдәниятта үстерүгә һәм тәрбияләүгә ярдәм итә. Бу фестиваль безгә бирә яңа үсеш, яңа югары ступенькаларга басырга дип әйтәбез. Димәк, композиторларыбыз язсын өчен, музыка театры өчен, милләт театрыбыз өчен һәм җырчылар матур итеп татар теленә, әдәбиятны белеп, милләтебезне хөрмәт итеп. Саба районы мәдәният йортында гаилә йылы уңайыннан буыннар тарихы, гаилә ядкәре дип исемләнгән чара үтте. Бәйгедә төрле балалар бакчалары, гимназия, районның төрле оешмалары, коллективлары катнашты. Бәйрәм оешмалар әзерләгән бай күргәзмә белән танышудан башланды.
Шәҗәрә үткәннән бүгенгегә бер күпер. Борынгылар да 7 буын бабаңны белү фарыз дигән. Гөлнара Зарипова бу эшкә туганнар белән бергә әзерләнгән. Нәсел агачы 1855 елдан эш бер туган кыздан башланып китә. Әзерләнүе бер дә җиңел түгел икән шәҗәрәгә. Иң башта 7 буынны белешергә кирәк. Мәшәкатьләре белән бергә күңеллелекләре, яңалыклары да килеп чыкты инде. Шәҗәрә төзү матур гадәт кенә түгел, дәвамлы һәм җаваплы эш. Зариповлар аны киләчәктә дә тулыландыру, яңа мәгълүматлар туплау өстендә эшләячәкбез ди. Әхмәтша бабай нәселенең шәҗәрәсе электән төзелеп килгән. Бәйгегә әзерләнгәндә иң мәшәкатьлесе архив документларын, орден медальләрне бергә туплау булды ди алар. Хаҗип бабай оныклары һәр эштә беренче һәм аны уңышлы башкарып чыгучыларда. Нәселләре турында күп мәгълүматны Сатыш гасырлар аша китабыннан туплаганнар. Шәҗәрә дә шуңа нигезләнеп төзелгән. Безнең иң беренче иң өлкән вәкил безнең 1760 елда Гобәйдулла бабайдан башланган. Безнең Хаҗип бабабыз Сәрвәр әби белән 4 баланы дөньяга китерәләр һәм бүгенге көндә менә оныклары балаларының җыелдык. Саба гимназиясе коллективынан Лилия Нуриева Мөхәммәд Гата нәселе дәвамчысы. Гаилә турындагы мәгълүматны алар шушы зур китапка туплаган. Туганнар белән җыелышканнан соң без үзебезнең буынны барларга булдык. Һәм 14 буын барлыкка килде. Без инде Мөхәммәд Гатаның Гариф улын тәкъдим итәбез бүген. Ул бай сәүдәгәр була. Бу сәүдәгәрләр, төзүчеләр, тегүчеләр, сәнгать эшлеклеләре, укытучылар нәселе. Безнең гаиләбездә барлыгы 90 ел укытучылык стажы барлыкка килде. Шулай итеп безнең укытучылар буыныбыз дәвам итә. Кызлы гаилә, нурлы гаилә диләр. Балачак балалар бакчасы данын яклап Арча районы Иске Ашыт авылыннан килгән Камилә ханым бәхетле ана. Аның 5 кызы бар. Төпчеге байлар сабасында кияүдә. Гәрәй бабаларның иң яраткан ризыгы булган тары кыстыбыйда табын түрендә урын алган. Шатлык балалар бакчасы коллективыннан Айгөл Шайхуллина үз нәселенең тарихын нечкәлеге белән өйрәнгән. Баба инде безнең Килдебәк авылында туган була 1910 елда, шунда әби белән 1998 елга кадәр гомер итә. 7 бала үстерәләр. Әбимнең браслеты, беләзеге дөресрәк әйтсәк, исән-сау көмеш беләзе һәм тарагыдагы исән-саулар 19 гасырда калган. Борынгы бабаларыбыз шәҗәрәләренең 9 буынын яттан белгән һәм аны кәгазьгә төшереп оныкларына васыят итә торган булган. Без дә бу күркәм гадәтне сакларга бурычлы. Күргәзмә тәмамланганнан соң чараның иҗади өлеше башланды. Һәр коллектив сәхнәдә үз нәселенең тарихын тамашачыга җиткерде. Алия Галиуллина, Гөлназ Вахитова, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы. Татар халкының күренекле шәхесләренә багышланган проектыбызны дәвам итәбез. Бүген сүз Россиянең һәм Татарстанның халык артисты Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Айрат Арсланов турында. Аның иҗаты һәм тормышы белән Татар энциклопедиясе һәм төбәкне өйрәнү институты директоры, профессор, академик Искәндәр Гыйләҗев таныштыра. Драма актеры, Нәфис сүз стасы, диктор, эстрада режиссеры Айрат Гәрәй улы Арсланов 1928 елның 10 апрелендә Башкортстан Республикасының Бүздәк районы Ахун авылында туа. 1949 елда ул Татар театр техникумын, 67 елда Луначарский исемендәге Мәскәү театр сәнгате институтын ГИТИСны тәмамлый. Хезмәт эшчәнлеген ул 1949 елда Татарстан өлкә радио тапшырулар комитетында диктор буларак башлый. 1956-61 елларда Татар академия театрында тамашачының күңелен яулаган рольләр иҗат итә. 1961-67 елларда Айрат Арсланов Казан телевидение студиясендә диктор һәм актер. Шул чорда ул үзен кинода да санап карый. 1961 елда Евдокия, 1966 елда 26 Баку комиссары фильмнарында төшә. Әмма үз осталыгын Нәфис сүз жанрында камилләштерү теләге аны киң концерт эшчәнлегенә этәрә. Һәм 1967 елдан ул Габдулла Тукай исемендәге Татарстан филармониясенә күчеп, алдагы тормыш һәм иҗат юлын шушы оешма белән бәйли. 1985-96 елларда Татарстан дәүләт филармониясендә халык коллективлары бүлеге режиссеры булып эшли. 4 елдан артыграк Айрат Арслановның тавышы эстрададан
радио һәм телевидениедән татар язучы һәм шагыйрьләренең иң яхшы әсәрләрен яңгырата. Нәфис сүз сәнгатен иң югары кимәлдә үзләштергән артист тыңлаучыларны әсәрнең эченә кереп китәргә мәҗбүр итеп, бер үк вакытта кешедә гүзәллек тойгысы тәрбияли. Артист рус һәм башка милләт классикларының әсәрләрен татар һәм рус телләрендә башкарды. 1973 елда Габдулла Тукай һәм Муса Җәлил әсәрләре Айрат Арсланов башкаруында Бүтән Союз мелодия фирмасында яздырып алынды һәм Бүтән Советлар Союзына таратылды. Концерт бригадалары белән ул зур илебезне тоташ диярлек әйләнеп чыга. Күп еллар буе Мәскәү, Ленинград һәм башка зур шәһәрләрнең концерт мәйданнарында татар әдәбияты әсәрләрен пропагандалый. Чит илләрдә, шул исәптән Финляндия, Германия, Польша, Венгрия һәм Чехословакия сәхнәләрендә чыгыш ясый. Артистның башкару стиле, интонация байлыгы, аһәң төрлелеге, гражданлык пафосы, ихлас лиризм һәм зәвыклы нечкә юмор белән аерылып тора. Ул ил күләм популярлык казана. 1969 елда Күңелем Ленин белән сөйләшә һәм Татарстан минем туган җирем программалары өчен Айрат Арсланов Габдулла Тукай исемендәге дәүләт бүләгенә лаек була. 1970 елда Нәфис сүз осталарының Бүтән Россия, 1974 елда Бүтән Союз конкурслары лауреаты, 1979 елда аңа ТССРның халык артисты, 1987 елда РСФСРның халык артисты дигән мактаулы исемнәр бирелә. Илебез халыклары шигъриятен пропагандалаудагы казанышлары һәм иҗади уңышлары өчен ул хезмәт кызыл байрагы ордены белән бүләкләнә. Айрат Гәрәй улы Арсланов 2010 елның 23 апрелендә Казанда вафат була. Яңа татар бистәсе зиратына җирләнә. Казан шәһәрендәге бер урамга аның исеме бирелә. Чехов урамындагы ул яшәгән йортка истәлек тактасы куела. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны Хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Алып баручы Эльза Әхмәтҗанова белән без хәзер элемтәдә. Эльза, хәерле көн. Гөлназ, хәерле көн, исәнмесез? Бүген без тамашачылар белән Пләтән бистәсендә урнашкан Әҗим мәчетенә сәяхәт итербез. Психология белгеченнән килен белән кайнана мөнәсәбәтләрен камилләштерү турында мәгълүмат булыр. Ә инде студиябызга кунакка без Лидия Әхмәтовны көтәбез. Аның белән Татар дәүләт филармониясендә узучы фестиваль турында сөйләшербез. Рәхмәт, уңышлар. Бүгенге чыгарылышыбыз тәмам. Без яңалыклар иҗат төркеме саубуллашабыз. Бүген изге Рамазан аеның 29 көне. Ифтар вакыты 18 сәгать 37 минутта. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз. Мине җитәкләгән аңгым белән җаным, әйтерсең дә алар кишем белән таңгым, әйдәп бара көчле, ихтиярлы аңгым, йөрәмен аңга, зур-зур минем адым, аңга кирәк зур эш, аңга кирәк уңыш, мин бәхетле һәм шат, иркем минем сулыш, әнигә соң бик еш, җаным бәргәләнә, исе китми аның, данга, мәртәбәгә, сулкылды ул елый, үзгәләнә кайчак, таба алмый тынычлык, дөньяларны айкап, ишетә ул һәр чак халыкның моңзарын, күрә ул үксезләр, ятимнәр дә барын, бер миндә бер тәндә сыйшалар алар, аңгым тоймаганны, бәлки җаным аңлар, аңгым белән җаным алга алып бара, көлләр белән гөлләр артта калып бара.